Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Руслан Харисов. Олга таба койбер темалар турында. Койбер югары сыйныф укучылары өчен ул инде яңгырады, башкалар аңа әзерләнәләр генә. Чаллыда соңгы кыңгыраулар башланды. Линейка, калькулятор, документлар һәм каләмнәр. Бүгеннән шәһәрдә дәүләт йомгаклау аттестациясе башланды. Соңгы кыңгыраулар башланды. Кайбер югары сыйныф укучылары өчен ул инде яңгырады, башкалар аңа әзерләнәләр генә. Мәсәлән, Чаллының 32-нче мәктәбе укучылары. Бүген аларда генераль репетиция узды, анда безнең төшерү төркемендә булды. 32-нче мәктәпнең хәтта үз гимны да бар. Аны 11-нче сыйныф укучылары иртәгә укытучыларга һәм ата-аналарга башкарачак. Бүген аларда соңгы кыңгырауның генераль репетициясе бара. Мәктәп укучылары сүзләренчә чарага алар җентекләп әзерләнгән, чөнки мондый бәйрәм башка кабатланмаячак. Как долго мы репетировали, это было на уроках, мы отпрашивались, танцевали, иногда не отпускали, собирались после школы и репетировали. На самом деле, скажу честно, вообще нет ощущения, как будто сегодня последний день, завтра будет последний звонок, потому что такой, как будто есть еще сила учиться. Прям нет такого волнения, но завтра, конечно же, мы все будем грустить. Хәер, әлегә моңсуланыр өчен сәбәп юк. Беренче сыйныф укучылары белән бергә алар иртәгә күрсәтеләчәк күренешләрне кабатлый. Шулай ук мәктәп вальсында. Сәхнәдә 5 пар биюне алар берничә атна дәвамында өйрәнгәннәр. Традиционно у нас проходит обычная линейка по подготовке к последнему звонку. Дети готовят сценарий. Мы просматриваем эти сценарии для того, чтобы было очень интересно. И, конечно же, идет поздравление учителей начальной школы, основной, старшей. 32-нче мәктәптә соңгы кыңгырау иртәнге сәгать 9-да яңгыраячак, аны 53 укучы ишетәчәк. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бүген дәүләт йомгаклау аттестациясе башланды. Чаллыда 8 имтихан кабул итү пункты ачылды. Үз белемнәрен 9-нчы сыйныфның 1400-гә якын укучысы тикшерде. Алар нинди фән буенча имтихан тапшырдылар? Бу хакта Лилия Гатина сөйләячәк. Бүген 9-нчы сыйныф укучылары физика буенча белемнәрен тикшерделәр. Бу сойлап алынган предмет һәм Андрей Новичков имтиханны язган укучыларның берсе. Егет әйтүенчә, киләчәктә ул микроэлектроника белән шөгыльләнергә планлаштыра. Волнения как такового нету. Нужно делать все на легкую руку и с хорошей головой, светлый ум. Я считаю, что у меня все получится и у всех получится все. Имтиханнарга старт бирелә. Кулларда документлар, каләмнәр, калькулятор һәм линейка, шулай ук су һәм шоколад. Металл эзләгеч аша үтелгән алга кабинетларга. Бүгенге көндә физиканы дәүләт йомгаклау аттестациясын тапшыру өчен өстәмә фән итеп 26-да 18-нче пунктта гына да 190 кеше сайлаган. Монда укучылар тыныч кына эшли алсын өчен бар да әзерләнгән. Распечатки заданий в аудитории нет. Контрольные измерительные материалы пришли в пункт в 6 утра, были доставлены члену ГЭК, положены в сейф, они сейчас уже вытащены, мы их пересчитали, то есть все уже готово. Само проведение уже идет как еды, дети уже чувствуют абсолютно такую серьезную атмосферу сдачи. Физикадан тыш Татарстан мәктәпләрендә дәүләт йомгаклау аттестациясын биология һәм тарих буенча тапшырдылар. Моннан тыш 9-нчы сыйныф укучыларына 2 төп фән, рус теле һәм математика буенча имтиханнар бирергә туры киләчәк. Әгәр дә сынаулар уңышлы узса, укучылар үз аттестатларын ала алачак. Лилия Гатина, Ленар Солтанов, яңалыклар. Чаллыда шәнешкеләр һөҗүме. 3-14 күп катлы йортында яшәүчеләр шәнешкеле үсемлекләрнең күплегенә зарлана. Аларның сүзләренә караганда 2021 елда безнең ишегалды программасы буенча йорт яны территориясын төзекләндерү булган. Эш барышында туфрак кертелгән. Быел шу пүләне бик күп булып үсеп чыккан. Күрәсең, аларның орлыкларын җир белән бергә алып килгәннәр дип фаразлый чаллылар. Тулырак безнең сюжетта. Ольга Яковлева шәнешкеле үсемлекләрнең кайдан үсеп чыгуын аңламый. Аның фаразлары буенча барысы да 2021 елда ишек алдын төзекләндергәндә кертелгән туфрактан килгән. Чөнки моңа кадәр ул шәһәрнең җанлы урыннарында, хәтта авыл җирлегендә дә мондый төр үсемлекләрне очратмаган. Хотелось бы не только чтобы их вот так вот косили, как сегодня вот пришел представитель ЖЭКа и скашивает, да, нам вот эти колючки, а хотелось бы, чтобы вообще полностью их искоренили
Привезли хороший грунт и засеяли нормальной газонной травой. С грунтом завезли, который грунт завозили сюда, и колючки эти завезли. Это свежий. Видно вот это вот. Там он не завозили, там нет их. Габдрашид Мәулин 3 ел инде 3-нче һәм 1-нче комплекста үлән чаба. Һәм ул башкалар кебек үк ишек алдында шундый күп санлы чәнечкеле үсемлекләрне 1-нче тапкыр күрүе турында белдерә. Менә бу чәнечкеле билсәне үләнделәр. Менә аларны менә быел 1-нче мәртәбә күрәм. Узган ел алда елларда алар юк иде. Мин лишь үзем шушында чаптым. Шуңа күрә алар юк иде. Менә бер быел алар. Шуңгыча алар юк иде. Әлеге проблема белән без энтузиаст идарәче компаниясына мөрәҗәгать иттек. Алар безгә аңлатма бирүдән баш тарттылар. Әмма коммуналь хезмәткәрләр узган атнада чүп үләнен чаба башлаганнарын һәм эшне дәвам итәчәкләрен хәбәр иттеләр. Айзилә Шәймөхәммәтова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фото сурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Кешедән зур сәхнәгә кадәр. Шолода 300 ел балалар театр сәнгате мәктәбе эшли. Гомумән алганда анда 600-га якын бала укый. Бүген безнең төшер төркеме аларның дәресләрендә булды. Барысы хакында да сезгә дә күрсәтербез. Балалар театр сәнгате мәктәбенә 30 ел тулды. Биредә тәрбияләнүчеләр белән 5 юнәлеш буенча эшлиләр. Рус һәм татар театр бүлекләре, хореография, модель һәм музыка юнәлешләре. Наша школа единственная в регионе, которая является предпрофессиональной первой ступенькой в театральном образовании, в творческом образовании. И на протяжении 30 лет мы выпускаем детей творческих профессий, театральных, актерских. Наши выпускники учатся в лучших ведущих вузах страны. Бу тәҗрибә спектакльләр кую вакытында туплана. Мәсәлән, Тимлин спектакле ярдәмендә балалар экология, әйләнә-тирә мөхитне саклау проблемалары турында белгән. Малайларның кош ояларына атуы яки кырмыскаларны таптаган күренешләр беркемне дә битараф калдырмаячак. Думаешь, что ты делаешь? Но с другой стороны, а это жизнь. В жизни еще жестче бывает. И вот чтобы ребенок уже на этом этапе понимал, что такое жизнь, и что им придется, в принципе, с чем встретиться, и чего бы нельзя допускать. Спектакль учит не загрязнять природу, не загрязнять водоемы, не рубить деревья. На траву нельзя никакой мусор бросать, например, то есть это вредит экологии земли. Нельзя вот этого делать. Әсәр өстендә эш язылганнан алып татар драма театрының зур сәхнәсендә күрсәтелгәнгә кадәр 9 ай дәвамында алып барыла. Проблема экологии на сегодняшний день очень актуальна. И мы, как представители театрального искусства, не смогли остаться в стороне и решили затронуть эту важную тему. Победа в конкурсе и поддержка президентского фонда культурных инициатив помогла нам реализовать и поддержать нашу идею заботы о природе. Балалар театр сәнгате мәктәбендә тәрбияләнүчеләр дә бу идея белән сугарылган. Июнь айында Тимлин спектаклен күрсәтү планлаштырыла, ә хәзер исә видеотрансляцияләр бара. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. До конца месяца пройдите комплексное УЗИ 9 органов со скидкой 45%. Всего за 2950 рублей. Альфа-клиник. Звоните 200-222. 200-222. Имеются противопоказания, необходимо проконсультироваться со специалистом. На шашлыки, конечно, готовы. Но мы не готовы. Порой очень быстро нужно что-то такое. В любой непонятной ситуации заходите на Казань-Экспресс. Парируй! Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки. Маринад для шашлыка «Жарим мясо» за 99 рублей.